Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкастының 2-нче сезоны. Бүгенге подкастта кунакта монда булган монда калсын паблиги төркеме хуҗасы Гөлназ Мөхәммәдиева. Хәерле көн, Гөлназ. Исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, Эльвира, исәнмесез, Римма. Сәлам. Бу пабликларны дип әйтим инде төркем ВКонтактеда бар, хәзер Телеграмда да бар, Инстаграмдагы пабликларны күпләр беләдер. Анда кешеләр үз моңзарларын яза, төрле киңәшләр сорый, анда катнашучылар киңәшләрен бирә. Күбрәк, әлбәттә, хатын-кызлар утыра. Монда килен, кайнана, ир-хатын мөнәсәбәтләреннән башлап Дагыстаннан Казанга диван кайтарту, милек белешү, салым түләү белән бәйле сорауларга да җаваплар табарга була. Гөлназ, бу блогны башлау тарихын сөйләгез әле. Бу блогның ачу тарихы минем булайрак булды. 3нче бала белән декретка чыккачтан, хатын-кыз бит инде ул өйдә утырып, менә өйдә ятып дип әйтик, хайран гына ара, гелтеге бытовуха гына китә, ашарга пешерү, үй җыештыру, ниндидер күңел икенче әйбер теләде. Шул вакыт мин уйлап карадым, нишләп әле менә шундый төркем ачып карамаска икән дип. Минем 3нче балам туганга 2 ай вакыт иде ул, Алла бирсә, менә группамны ачканыма 3 ел була, тиздән Алла бирсә, август айында. Нишләп әле ачып карамаска дигән фикергә килдем дә, көннәрдән бер көнне тәвәккәлләп шулай төркем ачып карарга булдым. Һәм ул минем үзеннән үзе менә шулай бик тиз, ничек әйтим, русча әйтсәк, оборот алды. Бик тиз подписчиклар җыела башлады. Менә шундый нигенә уйлап алган әйбер инде. Вакыт уздыру ниндидер. Кинәт кенә башыма килде дә, ул минем ачып та җибәрдем. Ул минем чиктер үзеннән үзе менә шулай китте. Баштан да нәрсәләр язалар иде, ничек кемнәр яза иде дигәндәй, нинди темаларга күбрәк язалар иде. Баштарак башка пабликлардагы кебегрәк дип әйтимме соң, шулай кеше үзе сораулар бирә иде, киңәшләр сорый инде. Менә нәрсәсе истә калды, минем бик күп кеше багучылар контактларын, эш күрүчеләр контактларын сорап язалар иде. Менә баштарак шулайрак китте. Аннары алынып китә берәр тема, мәсәлән, берәр килен яза иде, кайнанасыннан зарланып, китә иде инде теге хатлар чиратлашып язалар иде. Берсе зарлана, икенчесе зарлана, икенчесе яклап чыга, менә мин үзем кайнана, үзең килен булырсың әле, кайнана булырсың әле дип, ни дип, ничектер нәрсә үзеннән үзе китеп барды ул. Миңа кызык, менә бу багучылар турында 2019да сорый башладылармы, или бу пандемия вакытында? Юк, шул төркем ачылган вакыттарак бик күп килде андый хатлар. Менә шунысы исемдә калды минем. Мин дә нык аптыраган идем аңа. Бу теге ниндидер бер соңгы өмет кебек эзлиләрдер инде аны. Мин аңа тагын шаккаттым. Барыбер татарлар мөселман халкы диндәйме, анда сихерчеләр, андый багучылар тыелган. Мин ни өчен сорадым, пандемия вакытында түгелме дип. Чөнки менә бу багучыларга, сихерчеләргә игътибар, ихтыяҗ кризис вакытында көчәя. Ягъни икътисадта ниндидер түбән тәгәрәү яки упкынга ачу кебек моментлар булса, иртәгәгә нәрсә буласы билгесез булса, стабильлек булмаса, халык кая барсын, мөселман ул түгелме, ул күрәзәчегә бара һәм ниндидер җавап табырга тели үзенә. Юк, пандемия вакытында гына түгел, ул хатлар миңа әле дә даими килеп тора, алар һәр вакыт актуаль булып кала. Кеше чынлап та шул ышана, нәрсәгәдер өмет итеп, үзенең җавапларын эзләп шул багучыларга баралар ахрысы инде. Алар күп дип инде бар да алар, Татарстанда, кемдер Башкортстанга. Ихтыяҗ булса тәкъдим була инде. Дөрес. Мин тагын нәрсәгә игътибар иттем. Монда бит инде хатын-кызлар, ирләр турында да күп яза. Анда ир-хатын мөнәсәбәтләре аерым бер бүлек булып бара дигәндәй. Мәсәлән, алар язалар инде хыянат итүләре, кул күтәрүләре яки ишүләре. Һәм бик аз кеше аларга ничек тә түзәргә, балалар өчен гаиләне сакларга кирәк дип яза. Күпчелек башың исән чагында чыгып кит, балаларны түгел, иң беренче чиратта үзеңне кайгырт, балаларга да кыйналган, әни белән яшәү рәхәт түгел дигән комментарийлар калдыралар. Мин моңа бер ара хәтта гаҗәпләндем дә, чөнки бездә бит инде ул стереотип яши, син кәүгә чыккансың, барган җиреңдә таш бул дигәндәй, түзәргә кирәк, татар хатыны шундый түзем, сабыр булырга тиеш дигән әйберләр яшәп килә. Ләкин монда барыбер кеше шундый комментарийлар да калдыра башлады һәм алар күбрәк тә хәтта ки хатын-кызларның фикерләре үзгәрә. Әлеге дә баягы шушы Инстаграмда, мәсәлән, психологларның барлыкка килүе дә үз эшен эшләгәндер. Ничек уйлыйсыз?
Әйе, андый әйбер бар шул. Түзәргә кирәк, барган җиреңдә таш бул дигәннәр комментарийларны күбрәк олы буын апалары яза. Хәзерге яшьләр алар бит инде сыркәләре су күтәрми күбесенең. Әз генә тавыш чыкса да, чыгып китү ягын карыйлар, кычкырыш, талаш, балалар булса, бала белән манипулировать итү башлана. Күбрәк элекеге буын түзәргә кирәк дип әйтә инде. Ну, минем моңа карата үземнең фикерем, ничек әйтим инде, бер дә менә гел кыйналып яши икән хатын-кыз, рәнҗетелеп, кыйналып, иреннән менә шундый бернинди дә хөрмәт күрмичән, гел мыскыл итүдәгә яшәүгә караганга, аның белән яшәмәү хәерлерәктер дә ул бәлки. Чынлап та хатын-кыз үзе бәхетсез булса, ул ирен дә бәхетле итә алмый, балаларын да бәхетле итә алмаячак. Мөмкинлеге бар икән инде, бер дә чыдап булмаса, минемчә, әлбәттә чыгып китүең инде, чыгып китәр урының булса. Булай ничек әйтим соң, үзең сайлап алган кешең беркемне дә беркем мәҗбүр итми. Менә шуңа кияүгә чык, моңа илән дип, баштан ук әйбәтләп, барысын да уйлап, барысын да үлчәүгә салып, уйлап карарга кирәк. Чөнки аерылып та балаларга барбер бер тигез әти дә, әни дә кирәк инде ул, ничек кенә булса да. Бунысы минем фикер. Менә мин дә игътибар иттем, әзрәк. Беренчедән мин уйладым, бәлки комментарийларны чистарталардыр дип, нидә, Телеграмда. Чөнки күбрәк менә бу феминистиграк карашлар, комментарийлар иреңне түгел, балаларыңны дип уйла дип инде. Яки үзеңне уйла дип, яки гомер бер генә бирелгән, аны менә бу яки анда эш кешегә, яки уен, азартлы уеннар корбанына әрәм итәсе түгел дип язалар. Һәм мин аптырадым, ни өчен теге, менә бу ир дип шуңа гына карап ят дип язучылар юк. Нинди чиста паблик бу, нишләп монда бөтенесе дә шундай итеп яза, теге бу хатынга үзең гаепле, фәлән түгән дип язучы юк, берни токсик та юк. Бөтенесе дә үзеңне хөрмәт ит, үзеңне кара. Син бит әгәр аның кредитын түләй алгансың икән, син үзеңнең ипотекаңны түләй аласың дип шундай көч биреп язалар. Әйтәм, бу ниндидер татарча ни түгел бу. Татарча аралашу түгел бу. Монда нишләп булар бер-берсен ашамыйлар, бер-берсен сукмыйлар. Бу ниндидер бик чистартылган, тазартылган паблик дип карадым. Чынлап та, анда комментарийлар чистарту дигән бер бармы, Гөлназ? Шуны сорамакчы идем. Комментарийларны юк, мин чистартмыйм, мин чистартам. Беләсезме, инде очракта сүгенә башласалар, бер-берсен инде оскорблениялар китсә, менә инде андый комментарийлар була, бигрәк тә дингә кагылышлы хатларда. О, менә анда башлана инде. Һәрберсе берәй-бер сөйли, икенчесе берәй-бер сөйли. Андый вакытта теге талашып, кай вакыт кычкырышып, берсе-берсенә теләсә нәрсәләр язуларга кадәр барып җитәләр. Андый вакытта әле мин чистарта алам. Булай юк, алай чистартканым юк. Аннары ул аудиторияда айырыладыр, әйме? Мәсәлән, Телеграмда барыбер олы кеше бик керми. Инстаграмга инде күп кеше керә алды, керү мөмкинлеге бар иде. Һәм ВКонтактеда шулай ук аудитория барыбер икенче төрлерәк. Һәм шуннан да комментарийлар шуннан да айырыладыр. Айрыла. Минем Telegram каналы әле ул бик теге ачылып китмәде. Мин аны алып барам, әлбәттә, хатлар килсә чыгарам, ләкин бик басым ясамыйм Telegramга. ВКонтакте белән мин никтер дуслаша алмадым. Минем ВКонтактеда үземнең шәхси битем бар, менә ләкин группаны менә шунда ничектер алып китә алмадым мин. Бармый, күңелемә ятмый. Инстаграмга ияләнгән идек инде, Инстаграмда ачылган төркем иде. Ничектер миңа Инстаграм якынрак. Ниттеме ул, төштеме охват, активлык? Төште, төште. Менә бу хәлләрдән соң, дөньядагы барган хәлләрдән соң, хайран гына төште. Просмотрларда, теге сторисларда просмотрларда әзәйде, яшерен батырын түгел. Хатлар килә үзе, ләкин элекеге кебек көненә 20-шәр, 25-шәр хат түгел, 5-6 хат килергә может, менә шулайрак инде. Дөньялар үзгәрде дибез бит. Хатлар үзгәрдеме менә бу темалар? Юк, алай дип әйтмәс идем. Кеше шулай сезонга карап, менә бакча эшләре буенча хатлар язалар инде хәзерге вакытта. Нәрсә утыртыйк, ничек утыртыйк, кемнедер пособиелар кызыксындыра, пособие килдеме, килмәдеме. Берничә хат булды, менә улым армиядә хезмәт итеп кайткан иде, повестка килде дип. Алай теге үзгәрде дип әйтмәс идем. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Безнең бер подкастта катнашкан иде Гөлшат Сабирова. Ул башка бер шушына охшаш пабликтан ул үзенең кул күтәргән иреннән ничек качып китә алуын сөйләде. Хәзер дә ул бу теманы күтәреп тора, шундый хәлдә калган хатын-кызларга киңәшләрен бирә һәм менә мондый төркемнәрнең булуы хатын-кызларга чынлап та ярдәм дип саныйм мин, чөнки кешедә мәгълүмат әз, бик авыр хәлләрдә калучы хатын-кызлар булаймы? Ул кыйнау гына түгел, ул үтерү дәрәҗәсенә җиткән
киткән ирләр бар һәм белмиләр дә кая барырга икәнен дә кайбер чакта хатын-кызлар. Бөтенесе дә белә кая барырга, психологка барырга кирәк. Әле менә беренче чиратта Рима психологка барганчы, каядыр син менә яшеренергә, нитергә. Безнекеләр бармай. Безнекеләргә психологка бару ул, белмим, үзеңне чирле дип тану, ни дип тану. Шуңа күрә менә бу ниләр мондый фикер алышулар, менә шундый элек паблик түгел иде бит, инде газеталар бар иде, теге хатлар бар иде, хатлар язу. Алар менә шул психолог ролен үти инде. Чөнки кешегә кайвакытта сүзгә әйләндереп әйтә белү, аңлата белү дә кеше өчен ул бер психологик алым. Мин үзем мондый төркемнәрдә тормыйм пабликларда, әмма мин аның файдасы бар икәнен аңлыйм. Чөнки кайда да кешегә үзенең ялгыз түгеллеген, моны кемдер инде үтүен аңларга кирәк. Торырсың әле Рима. Кияүгә чыгып эш бала тапсаң диярсең. Бер якта Менә миңа шамый, сез әйтәсез бит, баласын алсын да чыгып китсен, или там баласын алып чыгып китсен, или чыгып китә, или чыгып китә алса дип. Нигә ул чыгып китәргә тиеш? Чыгарып җибәрергә кирәк минемчә. Үзе чыгып китсен. Кем анда бу хәлләрнең сәбәпчесе? Усал кайнанан да туганнар, ирнең туганнары, сеңелләре, абыйлары, апалары, анда синең якын тирәңдә якын кешеләр күбрәк булган сайын, мөнәсәбәтләр күбрәк булган сайын, психологтан ныграк кирәк. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Кызык миңа тоже шундый очраклар 70-60тан узган апалар язаймы, 70ләр яшьтәге апалар да язан. Ничә ел анда кемдер эчкән һәм гүләт иткән ир белән шул гомер буе яшәгән менә бер апаның бигрәк язмышы миңа анда кызганыч булып тоелган иде. Аны бөтен кеше белгән инде, ул үзе дә белгән инде, күрше тирәләр дә белгән. Хәтта ки кызы да аның әйткән, син аннан аерылып нишлисең инде, кая барасың инде бу яшеңдә дип. Нәтиҗәдә ул ир инфаркт белән ята, ул барыбер аны карый һәм китап язарлык язмышлар була инде анда. Китап язу теләге юкмы, Гөлназ? Китап языр өчен миңа калса, нинди булса да белем булырга тиештер ул кешенең, бер сәләте булырга тиеш, журналистика буенча анда ничектер белеме булырга тиештер дип саныйм инде мин. Мин бит үзем язмыйм бу хатларны, мин килгән хатларны чыгарам гына, мин күбрәк редактор кебегрәк. Кайчак уйлыйм мин, беләсезме? Мәйтәм, моны бу кеше яза алмыйдыр, моны димен инде. Кеше язмышы булайык була алмыйдыр дип уйлыйм. Моны мәйтәм уйлап чыгарганнар булар. Бу пабликның хуҗалары, редакторлары моны уйлап чыгаргандыр, кеше җәлеп итер өчендер дип кайчак уйлыйм. Чөнки кайбер язмышларны укысаң, анда чын түгел кебек. Кеше бу кадәр дәрәҗәдә була алмыйдыр, бу кеше бу кадәр әйбергә түзә алмыйдыр, яки анда мондый әйбер ике кеше арасында мөмкин хәл түгелдер дип уйлыйсың. Элек бар иде ВКонтактеда палата номер 6 дигән төркем, һәм бар иде Дома не поймут дигән паблик. Алар хәзер дә бардыр инде, ВКонтактены кулланмагач, белмибез генәдер. Һәм анда шулай бик күп тарихлар килә иде. Яки тормышта булган кызык хәлләр, яки менә шундый теге гыйбрәтле хәлләр. Һәм анда күп комментарийлар шулай, ой, булмый булай, уйлап чыгарылган әйбер, менә монда нәрсәдер анда кисешмәй, ниндидер фактлар, тегеме булмы дип яза иде. Кайвакытта уйлыйсың, нәрсә кирәк инде админга аны уйлап утыру. Анда аның булай да 6 миллион анда язылучы, килгән хатларда бик күп. Менә мин бер плюсын әйттем, психологны алыштыра дибем мондый пабликлар. Әмма мин тагын бер начар ягын күрәм. Әгәр менә бу кеше үзенең ситуациясын сурәтләп, киңәш сорапмы яза икән, вот нишләй алам, нишләргә дип. Анда бит инде психологлар киңәш бирми. Анда апалар киңәш бирә, башка әбиләр. Һәм бу теге җәмәгать фикере генә була. Җәмгыять фикере. Сиңа катышып булмаган, сине белмәгән, синең ситуацияны бөтен килеш, бөтен яктан да күреп белмәгән кешеләрнең фикере, ягъни күршеләр ни әйтер дигәнрәк ни килеп чыга. Минем тормышта шундый ситуация булса, күршеләр ни әйтәчәк, мин шуны күрәм монда. Ягъни, мәсәлән, ирем кыйнады дип сөйләсәң, менә җәмгыять сиңа нинди карашта булачак. Бу шундый теге социаль опрос кебек кенә. Шул яктан сез, Гөлназ, үзегез ничек уйлыйсыз? Бу кешегә чынлап та ярдәмме? Әллә менә шундый, әгәр аның комплекслары булса, ул аны арттырмасмы аны?
Ничек әйтим, авыл хатын-кызлары менә без бит инде, мин мәсәлән үзем дә авылда яшим, психологка бару, ул авылдагы хатын-кызны, бигрәк тә апаларны, әле аларны анда барырга, күндерергә кирәк. Иң беренче чиратта психологка бару алар өчен ниндидер теге ояты ни тора кебек, кеше нәрсә әйтер дигән кебегрәк. Аларның шундыйрак фикерләре бардыр, әлбәттә, анда язалар инде психологка барыгыз дип. Ләкин мин уйлыйм, бер комментарийларны, мәсәлән, 100 кешенең үз фикере бар, һәрберебезнең үзенең фикере. Һәрберсенә құлақ салсаң, барыбер ниндидер уйланырга мәҗбүр итә торган фикер барыбер үзең өчен отып каласың. Анда бик әйбәт фикерләр, теге комментарийлар калдыралар. Мин шулай дип саныйм. Психологка анысы инде һәр кешенең үзенең шәхси эше, барыргамы, аңа бармаскамы. Психологка бит инде авыл кешесе генә түгел, шәһәр кешесе дә тиз генә бармый. Ул беренчедән теге кеше ни әйтер дигән сүз бар авылда, бигрәк тә психологка барган димәячәкләр, без инде психиатрга барган диячәкләр. Аннары икенчедән аның акчасы да кирәк. Шулай да менә барыбер психолог сорап язучылар бар. Бигрәк тә яшь үсмерләргә, әйме? Бар, әйеп. Мин дә аны сиздем. 15 яшьлек, 17 яшьлек балама, кызыма психолог кирәк иде. Онлайн алып бара торган психолог булса да ярый дип, менә шундый берничә хатлар булды, анысына мин дә игътибар иттем. Анда бит нинди психологлар кирәк? Алар бит сорый, менә бу тыңлаусыз яшь үсмерне тыңлаулы итәр өчен төзәтүче кирәк дип эзли. Шулай. Үзебездә яшь үсмерләр булдык инде. Бер вакыт инде ул узып китә торган, аны русча әйтсәк, переждать, көтәргә генә кирәктер дип саныйм мин ул вакытны. Үзебезнең баштан үткән, үзебезнең әтияннәребезнең башыннан үткән дигәндәй, без дә яшь үсмер булдык. Ярый инде, әгәр нормаль психолог эләксә, ул тыңлаучан бала гына итмидер, аның һәрбер үсмер баланың проблемын тыңлап һәм ниндидер хәл итү юлларын карыйдыр. Әтиянигә дөрес, әтияни өчен рәхәт бала гына эшләмидер дип ышанасы килә инде. Мин бик өметләнәм. Хәзер бит безнең тәрбия дә түгел, без үскәндә дөньясы мондый ук түгел иде дип әйтим. Хәзер яшьләр күбрәк интернетта утыра. Алар шул YouTube'тан, TikTok'лардан әллә нәрсә карап башларына, әллә нинди уйлар кертеп, алар белән эш итәргә хәзер әтияниләргә уртак тел табарга авыррактыр дип саныйм инде. Менә минем үземдә 3 бала үсеп килә. Мин әле дә үк борчылам инде. Алла тапшырдык, үскәндә менә теге переходный возраст дип әйтәбез бит инде. Алары ничек үтер тыныч кына үтсен инде дип, әлдән балаларга ниндидер тәрбия бирергә тырышабыз инде без. Әти ягыннан да, әни ягыннан да, әти-әни тәрбиясендә безне тәрбияләгән кебегрәк тәрбияләргә тырышабыз дип әйтәсем килә инде балаларына. Әле алар кичкенәме сезнең балалар? Минем улыма 8 яшь, кызыма 6 яшь тулды, кичкенә улыбызга 3 яшь тулды. Сез ничек вакыт табасыз менә бу нигә? Әле эшләргә дә кирәк. Минем Аллага шөкер, без иремнең әнисе белән яшибез, кайнанам белән, ул миңа бик нык булыша. Мин эштә булганда әни балалар белән кала инде. Мин идә булганда ла шул күбрәк миңа ярып йөриләр. Тырышабыз инде. Ул төркемне алып барырга бит мин әйтмәс идем, теге көне буе шуңа вакыт китә дип. Мин аңа бер вакыт алам кички якта. Әзрәк бушрак вакытым була икән, мин кирип чыгам төркемемә, шул хатларны барлап, чыгарып, комментарийларны карап, подписчикларны кабул итеп дигәндәй, ул хәтле бик күп вакытны ала дип әйтмәс идем. Сез үзегез дә инде бөтен кешегә киңәш бирәрлек кеше диярсең, чөнки кайнана белән яшисез. 3 бала, ир, эш, әле мондый Instagram'нан башка да. Кайбер подписчиклар белән, язылучылар белән без шул үзара гына сөйләшәбез. Төркемгә чыгармыйчан гына бар, минем инде дуслашып беткән язылучыларым бар. Монысын чыгарып торма, сиңа гына сөйлим, сиңа гына язам дип. Шулай дип язучылар да бар үзе. Бәлки соңрак ниндидер психолог булып та китәрсез әле. Хәзер бит шундый модны. Яшиләр дә, балалар үстерәләр дә. Менә мин балаларны әйбәт үстердем ахыры. Әйдә мин башкаларга да өйрәтим әле дип. Коуч. Балаларны ничек дөрес үстерергә кирәк икән бит, аны баласы булмаган кеше генә белә. Шуңа күрә һәр кешенең үз тәрбия методлары бар инде. Миңа калса, анда кысылырга кирәк түгелдер. Баланы ничек үстергә кирәк икән, һәр әти-әни үзе генә белә үзенең баласын. Минем улым кайчак әйтә, әни ди, мин үсмер вакытта сезне җафалармын микән инде ди. Менә бу вакытны җиңел генә узарга бергә тырышык инде ди. Мин дә тырышырмын сезне җафаламаска, сез дә мине аңларга тырышыгыз инде ди. Ул инде әзерләнә хәзер үсмер булырга. Шуны аңлый белгәч бик әйбәт инде ул.
Азатлык радиосы Татарча подкаст 2. Гөлназ, сезнең хәзер Инстаграмда ничә мең? 44 мең, мәйме? Тирәсеме? Әйе, 44,300 подписчик бар. ВКонтактеда? ВКонтактеда мин соңгы тапкыр кергәндә 1,5 кеше бар иде бугай. Әйтәм бит, мин ВКонтактеда нишләптер дуслаша алмадым, бармый ул минем. Телеграмдагысы әле әзме күпме бербер язгалыйлар, анда чыгаргалый. Мин анысы, ВКонтакте белән дуслаша алмадым. Реклама аласыз? Реклама, беләсезме ничек? Рекламаны ала идем мин анысы. Әйе, ләкин менә бу дөньядагы булган хәлләрдән соң мин Инстаграмдар да хәзер бит инде үзгәрде. Теге подписчиклар санында кимеде. Мин бер ара реклама алмый башладым. Мин кешеләргә юк, әлегә чыгармыйм дип әйтә идем, чөнки Инстаграмның чуалган вакыты, кемнеңдер подписчиклары китә, кеше әзәя, ничектер миңа кешедән менә шул реклама өчен түләүне алырга уңайсыз иде. Әйткәндәй, ул акча алу ярыймы хәзер Инстаграмнан? Инстаграмда акча эшләргә ярыймы гомумән законнар буенча? Анда реклама кабинеты ясарга ярамый. Булай бит инде реклама бит ул төрлечә була. Мәсәлән, син куясың ниндидер кибетнең рекламасын, ә сиңа ул кибет бушлай, мәсәлән, анда белмим, анда рюкзак бүләктә, бартер дигән тема бар. Рестораннар белән. Гөлназдан блогер буларак, әлбәттә, бу турыда кызыксынырга кирәк. Кызыксынганым юк иде. Менә дөресен генә әйткәндә, алай акча буенча дөресен әйтәм сезгә, алай ишеткәнем дә булмады. Акча алырга ярамый дип, хәзер рекламаларымда кимеде, чыкмый дисәм дә була. Юк, Инстаграмга керәсең, анда менә ни чыга, плашка чыга. Сезнең илдә реклама кабинетін куллану ярамый, канун буенча тыелган дип. Теге бартер буенча инде ул бүтән блогерларның шундый темасы. Фәлән суши барда, фәлән процент ташлама, шундый промокод белән дип куялар да, һәм алар үзләре шул ресторан белән индидер аларның бартер бар инде. Яки бер заказ, яки килгән сайын бушлай шунда. Мәсәлән, авыз итү. Шундый берләр юк микән дип кызыксына идем. Бартер буенча минем алай эшләгәнем юк. Тәкъдим итүчләр бар иде. Янда мин күбрәк товар тәкъдим итәләр иде инде. Аларга, мәсәлән, без сезгә менә почта аша шуны җибәрәбез. Мин үзем кулланмаган, үзем ышанмаган продуктларга реклама ясарга батырчылык итмим, чөнки мин кешене алдалайсым килми. Аны әйбәт дип сөйли алмыйм, мин үзем кулланмаган әйберне. Үзем кулланам икән, миңа ошый икән продукт, мин ул вакытта гына рекламаны менә өчен күңелдән сөйли ала идем, әйтә ала идем. Булай бартер буенча теге кайдыр кафега барып, тәмсез ризык ашап, аны тәмле дип сөйләп отыру, ул минем турында түгел. Мин алай итә алмыйм. Азатлык радиосы Татарча подкаст 2. Тагын минем андагы яраткан тема ул килен кайнана темасы. Анда бер яза башласалар инде, кайнаналарны бетереп ташлай. Һәрберсенең үз тарихы, һәрберсенең ние. Әйе, мәңгелек тема инде ул. Әйе, дөрес әйтәсез. Кешенең төрлесе бар, алар бит инде бер якны гына язалар. Икенче якны карасаң, теге у монеты две стороны дип әйтәләр бит, у медали две стороны. Шуның кебек бер якны гына карарга кирәк түгел, анда ишракта миңа калса, икенче якны да карарга кирәктер дип мин. Мин үзем кайнана белән торган кеше буларак, шуңа күрә гел әйтәм, бер якны гына тыңларга кирәк түгел, икенче ягын да карарга кирәк һәр вакыт. Кешеләрдә, татарда барыбер менә бу каян үсенте сатып алу, ничегәндә суыткыч сатып алу яки анда кредит алу турында гына теге сораулар, киңәшләр түгел. Үз тормышы, үзенең гыйбрәтле тормышы турында сөйләү ихтыяҗы да бар. Моны, мәсәлән, элек ниндидер газеталар башкара иде. Элек түгел, хәзер дә бар андый татарча газетлар. Мәсәлән, мин әле кичә генә бирештем. Туган апа, кайсы газеткә язган идең дип. Ул миңа былтыр җәй кайткач сөйләгән иде. Менә 6 битлек хат язып җибәрдем. 6 битендә бастырганнар. Шундый шәп газет дип. Аның тормышы чынлап та гыйбрәтле. Безнең газеттә бу. Ягъни халык үзенең тормышы турында менә шулай нигәдер ачылып сөйләргә ярата.
бигрәк тә исемен куймыйча. Икенче яктан, ул аны укырга ярата, үзенең тормышы белән чагыштырырга, үрнәк алырга яки гыйбрәт алырга. Бик күп газеталар менә шуның хакына гына контент булдырып яши. Әле менә бу үзенең тормышын язгачына бик күп фидбэк килә, ягъни дөрес эшли, дөрес эшләми, ә менә минеке шулай дип. Шуңа күрә Гөлназ бу яктан бик уңдырышлы теманы сойлап алган. Мин уңышлар гына телим һәм миңа Гөлназның бик ошады. Менә бу үзем белмәгән, ышанмаган әйберне рекламаламыйм, чыгармыйм дигән сүзе. Бу админ буларак аның бик зур җаваплылыгын күрсәтә. Но миннән уңышлар гына. Мин хәтта язылдым Телеграмдагы каналга. Хәзер мин дә беләм каян инде үсенте сатып алырга. Дагыстаннан ничек кухонный гарнитур кайтарырга? Самый главный, Рима. Рәхмәт. Әнигә хәбәр итеп торачакмын. Әни, монда шундый вариант бар. Рәхмәт, Рима. Үзегездә языгыз, киңәшләр кирәк булганда мин бик рәхәтләнеп чыгарырмын. Ой, мин теге сез әйттегез бит, баласыз кеше кебек мин бала тәрбия буенча киңәшләр бирә алам. Бер-ике кирип чыгармын булгатып. Хәтерлисезме, бер кәйф нишин гәзите бар иде элек. Аның редакторлары бер вакыт шундай ясадылар, анкета ясадылар инде. Анда бик күп менә безнең гәзиттә сезгә нәрсәләр ошый, нәрсәләр ошамый, күбрәк нәрсә күрергә теләр идегез дигәнрәк шундыйрак типта инде. Һәм ул машина уйнатты бу гәзит, һәм машина уйнаттыр өчен менә шушы анкетаны тутырып җибәрергә кирәк иде. Аны алар 3-2 тапкыр уйнаттылар һәм өчесендә дә шушы анкетаны тутырып җибәрергә кирәк иде. Ул вакытта аның тиражы якынча 10-15 мең кеше, һәм ул 15 мең анкета анда килгән. Чөнки машинаны шулай гына отып була. Һәм һәрберсе анда телиме теләмиме теге анкетаны тутыра инде. Һәм анда беренче урынга шул рубрикалардан язмыш һәм икенче урында файдалы киңәшләр. Ягъни ул 16 битлек гәзит яза анда. Теге бөтен төрле әйбер, анда шоу-бизнес ишендә, криминал, анда спорт, анекдотлар, нәрсәдер, кроссвордлар, әллә нәрсәләр, җырлар. Нәрсә генә юк, ләкин кеше иң беренче чиратта теге язмышны укый һәм икенче чиратта файдалы киңәшләр. Һәм кәйф ничек юкка чыкканга инде ничә ел. Һәм менә хәзер Шәһри Казан былтырмы менә әле яңарак кына яңа гәзит чыгара башлады. Ул менә шушы язмышларга багышланган аерым гәзит. Минем төркем беләсезме, ул бит күбрәк информативный. Менә кеше күбрәк киңәш сорый, шулык менә үсентеләр, врачлар, ниләр буенча гыйбрәтле язмышлар дип кенә дөрес булмас минем төркемнең. Ничек әйтим, тематикасы бераз менә шундыйрак киңәш информативныйрак минеке. Һәм ул барыбер кызык, һәм ул барыбер кирәк дип әйтәм, чөнки без бит инде хәзер бер нәрсәне дә отзывлар укымыйча, бер нәрсә дә алмыйбыз, кашык та алмыйбыз инде, дөресен әйткәндә. Һәм ул синең татар телеңдә һәм татар кешесе, үзеңнең авыл кешесе яки шул тегендәге кайдадыр бер авыл кешесе бу әйберне кулланган икән, бу табибка барган икән, бу җирдән нәрсәдер заказ биргән икән һәм ул аннан уңган икән, аннан да әйбәтрәк әйбер нәрсә була. Мин үзем дә күп вакыт хатларны саклап калам. Флажочка басып, кирәк вакытта тукталам инде бит бу хат, мондый хат чыккан иде, моңа бит комментарийлар бар иде дип, шуны ачып, киңәшләрне тыңлап, колак нитеп, игътибар биреп кулланганым бар. Үземнең дә шулай. Яшерен батырын түгел. Лайфхакер. Мин әйтмәдем миңа нәрсә иң ошаганы. Анда бөтенесе дә татарча язырга тырышам. Мин иң шаккат торганы. Һәм минем прям иң истә калган бер хат дим, бер киңәш булды. Менә мин намаз укырга бастым гына. Дуганы укып бетергәндә русчалы, татарчалы укып бетерәм. Менә шуны ничек дип татарча гына әйтеп укып бетерергә икән, берәрегез киңәш итә аласызмы дип. Менә шунда йөрәгемә май булып ятты, шуны бальзам Гөлназ. Менә шуның өчен булса да рәхмәт сезгә. Татар теленең өмете бар әле менә шундый ниләр булса. Татар теленең чын кулланылышы, менә ниндидер театр түгел, әдәбият түгел, менә көнкүрештәге кулланылышы. Үзебезчә татарча шулай әйбәт кенә барган, матур гына барган төркемгә мин үзем дә бик шатланам, татар телендә бары чынлап. Була инде төрле диалектлар, мишәрләр дә язалар.
татарча язырга да тырышалар инде, руслар инде иң беренче. Бар беләсезме ничек? Татарча язалар, ярыймы мин русча язам, миңа русча фикер йөртергә җайлырак дип инде. Башта татарча шулай сорыйлар, миннән русча язсак ярыймы дип. Аннары инде русча да язалар. Бер татар төркеме менә шулай уңышлы, зур подписчиклар саны күп булган төркем шулай эшләп килүенә мин үзем дә бик шатланам. Зур уңышлар сезгә, Гөлназ. Бик зур рәхмәт сезгә дә кызлар чакыруыгызга. Безнең белән кунакта, Татарча подкастта кунакта, монда булган "Монда калсын" пабликларының хуҗасы, аңа нигез салучы Гөлназ Мөхәммәдиева иде. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез озатлык.org сайтында, Озатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.